Өзінің моторлығы білән, лейсен бұл сөздер сен ада қағыла. Өзінің моторлығы білән жайдан бір нәрсесі білән де қалышмай тұрған күзге аяқ бастық. Сауларымысыз, құрметлілеріміз. Исәнмесіз қадірлілеріміз, нәрсе генә дисек те, күз бір кімні де битараф қалдырмай. Кімнедір сағыш отына саса, кімнедір илхамландыра ол. Шулай, миңа икісі де қағыла, Луизаны сағынып сағышлансам, сенің білән ішлеуіме бик илхамланып, ішке кірішем бұршылма, сеңіне түгіл мен де бірінші мәртебе кебеклейсен. Ішімізді дәуам етек. Мында жүрсем біте, баш ауыртуларда біте. Аяқларда жүрі шоңға көрегені. Ama işlep tutsam bir нәрсе de bulmayı. Буровойдан нефть бәріп шықса, көплер елы еді шатлықтан. Ауылларны нефть сақлап қалды, соғыш алып келген ошлықтан. Гавай утраулары yol иту үшін бек яқшы орын. Әмма сіз қышқырып жырлар хайратасыз екен, yol иту үшін бошқа орынны саларға түрі керешек. Татарстанда жир мойы деген түшінше бар. Ол нефтке қарата етілі. Үстәуіне кеше 4 сентябрьда нефть табылының бәйрәмі де белгілеп уздырылды. Татарстанда 1943 елда Шүгір ауылы янында 648 метр тиренліктен нефть фонтаны бәріп шыға. Бұл фонтан республикабызда дүниядағы ең зор нефть қатламы ятқан искәртуші фонтан була. Ол Татарстанның данын ерақларға тарата һәм таратуын дәвам ите. Бұл байлық үшін табиғаты бізге ихтирамлы, оны табушыларға рәхмәтлі болық. Татарстан нефті өзінің составы білен Россияның һәм дүнияның башқа төбәкләрендә шығарыла тұрған нефттен бик нык айырыла. Аның составында күкерт бик күп. Һәр көн җирнең яңа тамыры, яңа веналары табыла. Кара алтын яшәү кеше булып агыла да һаман агыла. Буровойдан нефть бәреп чыкса, күпләр елы иде шатлыктан. Авылларны нефть саклап калды, сугыш алып килгән ачлыктан. Кара алтын табылу белән Татарстан АССРның көньяк чыгышында Әлмәт, Лениногорск, Түбән-Кама кебек яңа шәһәрләр төзелә. Эшчеләр бистәсе Азнакай, Баулы, Җәлил, Актүбә барлыкка килә. Бөгелмә, Алабуга, Минзәлә, Зәй, Нурлат кебек иске шәһәрләр дә үзгәрә, яңара. 1971 елның майында Татарстан нефтчеләре илгә 1 миллиард тонна кара алтын бүләк итә. Сәнәгать һәм авыл хуҗалыгы үсеше, милли мәдәниятның шәшәк атуы, бөек ватан сугышы елларындагы авыр сынаулар, Кама буендагы нефтехимия сәнәгате комплексы, КАМАЗ төзү, булар барысы да республиканың киләчәк уңышына нигез салу була. Беренче нефть фонтаны 1943 елда Лениногорск районы Шүгір авыл янындагы бураулаган беренче скважинадан бәреп чыга. 1944 елның майында Бурянцев бригадасы Әлмәт районында Татарстанның төп кара алтын ятмаларына тап була. Яңа скважина тәүлегенә 40 тоннага кадәр нефть бирә. 1946 елда Ромашкинда 3-нче разведка скважинасы төзелә башлый. 1948 елның июнендә Дивон катланмасына тап булалар. Ул тәүлегенә 120 тонна нефть биргән скважина булып теркәлгән. Татарстанда бит инде иң эре чыганак, иң зур чыганак ул Ромашкина чыганагы. Һәм менә бу картада без аны күрә алабыз. Ул күбесенчә Әлмәт, Лениногорск якларында урнашкан. Күбесенчә безнең нефть көньяк көнчыгыш Татарстанның шул өлешендә күрә алабыз. Монда гына ул тукталып калмаган, монда инде Яңа Елхов, Бавлы районнары да шулай күрсәтелгән. Иң бүгінгі вакытта безнең Татарстанда 160 нефть ятмасы ачылган һәм якынча 150 битум ятмасы ачылыш күргән. 35 ел Советлар Союзының бөтен иктисадын татар нефте тотты ди СССРның Госплан рәисе Николай Байбаков. Әлеге бәһә Татарстан нефтчеләренең хезмәтен югары бәяләү узган гасырның 70-нче еллары өчен аеруча актуаль. Нефть чыгаруның иң югары ноктасы 1975 елга туры килә. 104 миллион тоннага якын кара алтын чыгарылган. Күбесенчә 60% нефте ул шундый авыр, үзле нефть. Һәм әгәр без әйтик скважина борауласак та,
нефть үзе астан күтәрелмәячәк, акмаячак. Шуңа күрә яңа технологиялар ярдәмендә без инде безнең галимнәр, инженерлар яңа җиһазлар уйлап чыгаралар. Һәм бүген әгәр сез Татарстан буенча сәяхәт итсәгез, Әлмәт районнарына, Лениногорскка барсагыз, сез менә шул җиһазларны, җайланмаларны күрә аласыз. Безнең нефть ул авыр, чөнки анда күбесенчә күкерт катнашмалары бар. Татарстанда 2 миллиард тонна нефтьне чыгарыр өчен 10 ел вакыт кирәк була. Һәм бары ширек гасырдан соң гына 2007 елда 3 миллиард чыгарылды. Алга таба да республикабызның хас табигатен, җиребез биргән байлыкларның кадерен белеп яшәсәк иде. Эшләгәч һәр вакыттагыча ашыйсы килә инде ул. Эшләп ашасаң тагы да тәмлерәк була. Республикабыз әле үзенең кара алтыны белән генә түгел, табигаты, милли ризыклары биредә яшәүче халкы белән дә дан тота. Сүз уңайыннан республикабызда 173 төрле милләт вәкиле дус тату яши. Үзләренең горыф-гадәтләрен, йолаларын, телләрен саклап гомер итә. Шушы 173 милләт вәкиле арасында грузиннар да бар. Аларның саны 2000-дән артып китә. Алар да милли бәйрәмнәрен уздырып, милли ризыкларын әзерләп, республикабызны яратып гомер итәләр. Әле ул ризыкларның исемнәре генә ничек яңгырый һәм ни тора? Аджахури. Гамарджоба Дзирфасо Стумребо. Сегодня мы будем готовить грузинское национальное блюдо аджахури. Для этого нам понадобится... Грузиннар аджахури өчен гадәттә дуңгыз ите куллана, әмма монда сарык ите дә туры килә. Кабыклы пешкән бәрәңге, болгар борычы, суган, кызыл борыч, помидор, сарымсак кирәк булачак. И грузинская приправа. Сначала обжариваем мясо. Лика аджахури пешерүнең тәртибе белән таныштырып барса, әзерләүе Ваджа Джугелига йөкләнде. Теперь режем картошку дольками и обжариваем вместе с мясом. Ит янына табага беренче булып бәрәңге кушыла, аннары болгар борычы. Ул арада соусны әзерләп куярга мөмкин. Аджика наша волшебная грузинская аджика. Соус составында аджика, сарымсак, тоз һәм уксус. Теперь добавляем соус, который составлен нашими грузинскими специями. Очень ароматный. Теперь зелень. В конце мы добавляем... Ахырдан тәминчә тоз сибелә. Табынга аджахури кайнар кетсе дә чыгарыла. На кетсе. Вот наш ароматный аджахури готов. Приятного вам аппетита. Emriyelat mi yırtıt? Biz hamon әле ашау тирәсендә йөрербез. Грузиннар белән аралаштык, сәяхәтебезне дәвам итеп, кайларга барыйк икән? Быел алмаз беләсеңме, Россия туристлары арасында иң популяр урын ул Дагыстан булган икән.
Россия туристлары арасында... Алар тересінде? Мен барып қайттым. Сен нәрсе, ол андағы Дағыстан, андағы таулар, тарлауықлар, искиткіш табиғаты да матур, кішілер де қонақшыл деп білем, түшіме кірген еді. Шулай мені. Дағыстанда көп милләтлі республика береді. Авар, Кумық, Лизгин, Рус, Әзербайжан, Әрмен, Нұғай, Шешен һәм біздің татар милләтінен болған халықлар яши. Біз де сізге әлігі яқларының рухын тұярға тәқдим етеміз. Балықларның түшкі аш вақыты. Суда шупырдаған, суны қайнатып ризық үшін күрешкен балықларны шиттен күзетуі бик көңілді. Қорап қына қалмадық белгілі, өзі бізді ашаттық. Шул арада тәмлі ризық ізлеп, екі үрдәкті келіп жетті. Күрсен, бұлары да жим артынан суға шума. Төньяқ Дағыстанда ул әліге бірден бір балық хужалығы. Береден ниндегенә Сүлейман балығы жоқ. Яшы һәм зурлығына қарап, аларны түрлі шитліклерде асырыйлар. Кислородқа бай чиста су балықларның үсешенә уңай йығын тыясы. Мында да Сулақ елгасы ага. Қызықлы факт. Кавказ тауларынан башланган елга бары Дағыстан территориясы буйлап кына Каспий диңгезенең бик зур дельтасына кадәр ага. Сүлейман балығын қарап қына қалмемында келген туристлар ауызда ете. Су үстінде орнашқан ресторанда ризық тағында тәмлерек. Тамақ ялға балды, қазір енді біраз жиддирек темаларға сияшып алсақ та бола. Ләйсән, аңлашылды. Сен де нәқ шундай екен деп етті. Сіздің үшін мұндан да жиддирек тема болады алмай. Не қадар киім алсағыз да, сізге ол хаман жетмек ерге күлмәк жоқ деп ұқтанасыз. Олмаз, киімнаны кімді ала? Ойын мұхиме зәуқ һәм мода. Ол гүл бит өзгәріп тұраны һәр вақыт біліп тұрыға керек, тыйып тұрыға керек. Мұның үшін біздің ярдәмшіміз бар. Енді ол Лилия біз ол барлық яңалықларында яқшы біле, сізге де жеткірге тілі. Лилия, рахмет. Исәнмесез. Календарда гына түгел, һава торышында да көз сулышы сизелә башлады. Кояшлы көннәр булыр әле дигән өмет белән гардеробтан теләр-теләмәс кенә җылы киемнәрне чыгарга вакыт. Бүген өске киемнәр пальто, тренч, куртка сайларбыз. Аларны ел саен алыштырып булмаса да, мода үзенең кагыйдәләрен кертеп кенә тора. Без тәкъдим итәбез, ә сайлау инде сезнең эш. Иң беренче әйдәгез пальтоның нинди үзгәрешләр кичергәнен карап алыйк. 30-нчы елларда ил икътисади кризис кичерә. Революцион экспериментлар урынына консерватизм һәм тыйнак элегантлык килә. Бу чорда модага катлаулы өлгеләр һәм классик стиль керә. Пальто сайлауга бик җитди карыйлар, чөнки аны озак еллар кияргә дип алалар. Бу елларны Москва швейцар дип атарга мөмкин. Әлеге оешма тәкъдим иткән пальтоларны карап үтик. Модада аска таба киңәйгән, киң җилкәле һәм билле пальтолар була. Сугыш чорында мода турында онытып торырга туры килә. 1947 елда Кристиан Диор чоры башлана. Ком сәгате силуэтлы пальтолар модага керә. Бу елларда свайер дип аталган пирамиданы хәтерләтүче озын киң пальто, джиггер дип аталган кыска пальто һәм кейт дип аталган киң пальто актуаль. 60-нчы елларда бик күп дизайнерлар үз коллекцияларын тәкъдим итә. Һәм алар киң масса өчен тегелә башлый. Трапеция, кокон, оригиналь өлгеле туры пальтолар пончо модага керә. Дизайнерларның иҗат иреге барлык шикләрне юкка чыгара. Нәкъ менә бу еллардан мода бик тиз үзгәрә башлый. Димәк, бу көздә өске киемнәрнең ниндиләренә игътибар бирергә соң? Беренче урында әлбәттә пальто. Ул һәр вакыт трендта, шуңа күрә һәр хатын-кызның гардеробында булырга тиеш. Яңа сезонда ачык төстәге пальтоларга игътибар итегез, чөнки төс бу елның тренды. Шулай ук шокмак принтлы йон пальто һәм твид замш актуаль булачак. Ел саен пальто алыштырмыйм дисәгез, аның классик вариантларына игътибар итегез. Сырган тукымма да популярлыгын югалтмый. Без аны оверсайз киемнәр, куртка, бомбер, пальто форматында күрәбез. Монда кием төрле яшьтәгеләргә дә килешә. Дизайнерлар күннән дә баш тартырга ашыкмый. Без аны яңа сезонның төп материалы дип әйтә алабыз. Күн курткалар стильле генә түгел, уңайлы да булырга тиеш. Бу сезонда аның киң җилкәле тупас колынына өстенлек бирегез. Әлбәттә, төсләр турында да онытмыйбыз.
Көз үшін тағын бір актуаль киім тренч. Ул һәр вакыт актуаль. Шулайда ел сайын диярлек үзгәрешләр кичерә. Мәсәлән, бу сезонда күп кенә коллекцияләрдә без ниндидер өстәмә элементлар, оригиналь детальләр күрәбез. Күләмле җиң, капюшон да 2022 елның тренчын башка елларныкыннан аерып тора. Берничә ел элек бомберларны бары спорт һәм көндәлек киемнәр белән генә кияләр иде. Хәзер гардеробның бу элементын барлык стильләр белән катнаштырып була. Классик өлгесен үзгәртмәсә дә, бомберлар төрле тукымадан булырга мөмкин. Трендлар исемлегенә анарак та үтеп керә. Элек без аны спорт брендлары ассортиментында гына күрә идек. Бу каптырмаларсыз җиңел куртка. Бүгенге менә шулар сәхифәне дизайнер Ив Сынларан сүзләре белән тәмамлый. Гардероб ул тормыш рәвеше. Аны бардык файдалы, мәгънәле әйберләр белән генә тулыландырыйк. Матур күзләр теләп, мин сезнең белән сау булашам. 15 сентябрьдән алып 18 сентябрь көннәрендә Новосибирск шәһәрендә 14-нче Сибир татар яшьләре фестивале узачак. Аны Новосибирск өлкәсенең мәдәният министрлыгы оештыра. Бөтен дөнья татар конгрессы шул турыда хәбәр итә икән безгә. Фестивальдә Новосибирск өлкәсе районнары, Россия һәм якын чит илләрдә яшәүче татар яшьләре катнаша. Улар арасында иҗат коллективлары, солистлар, КВН командалары, журналистлар, галимнәр, спортчылар, шулай ук татар иҗтимагый оешма активистлары бар. Чарага 16 яшьтән 35 яшькә кадәрге яшьләр җыелачак. Татарстанда да мәдәни чаралар күп уза, алар хакында Идел күбрәк сөйләр. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сентябрьнең 7-ннән 11-нә кадәр Заманча сәнгать галереясында Казан мөселман киносы фестивале кысаларында фестивальдә катнашучылар белән очрашулар булачак, фильмнар да күрсәтеләчәк. Галереяга килүчеләр фестивальнең төп фильмнарын күрә алачак. Габдулла Тукай әдәби музейында Тукай Троицкида дип аталган күргәзмәне тәкъдим итәләр. Тамашачылар быел июльдә Чиләбе өлкәсенең Троицки туган якны өйрәнү музее базасында узган бөтен Россия пленэрында катнашкан рәссамнарның эшләрен күрәчәк. Татарстан, Троицк һәм Чиләбе рәссамнары 110 ел элек булган вакыйганы танылган татар шагыйренең Троицкига килүен тасвирлаганнар. 7-14 сентябрьдә Буа шәһәрендә һәм Татарстан Республикасының Идел аръягы регионының чиктәш район үзәкләрендә Апас, Тәтеш, Буа мәдәни дуга халыкара сәнгать фестивале узачак. Быел фестиваль киңәйтелгән форматта уза, аңа яңа юнәлешләр өстәлгән. Театр сәнгатеннән тыш әдәбият, сынлы сәнгать, фольклор, китап күргәзмәләре, чәй һәм бал ярминкәләре була. 9 сентябрьдә Казанда Нур халыкара медиа сәнгате фестивале ачыла. Ул бөтен Казан буенча 10ннан артык урынны кулачлый. Бауман урамының җир асты өлешеннән Казан Кремленә кадәр зур программаның бер өлеше яктылык, тавыш, компьютер технологияләре һәм киңәйтелгән чынбарлык ярдәмендә күргәзмәләр һәм инсталляцияләр күрсәтү. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. 9 сентябрьдә халыкара матурлык көнен билгеләп узабыз. Шул уңайдан сезнең тормышыгызның да матур булуын телибез. Әлеге җөмләне син тагы да матуррак әйтергә тырыштың ахыры, имелесен. Матур кешеләр белән аралашыгыз, матур видеоязмалар карагыз, матур кешеләр белән алып барырга язсын сезгә. Артык бер-беребезне мактап киткәнче сюжет карыйк әле.
сәйір законнарға юлықтым әлі. Алданы кесетіп қоям, сәлеметлігі үшін зияны болырға мүмкін. Америка Қошма Штатларында 18 яштан узған һәм алдағы тішлерінің бірәрсі түшкен кішілерге йылмайырға ярамы екен жамағат. Менде тағын бірсін білем әлі, әгер де қонаққа барғанда яңғыр астына әлегесін екен, қол шатырыңны мұнанда алып кіреге, иге алып кіреге ярамы. Мұның үшін Америкада штрафта қаралған. Зончикны демек урамда яки ишік алдында қалдырасың? Әйе, ишікті Қазір тағы да шаққаттырғаны тұтынып отырғыз, құрметлі тамашашылар. Лос-Анджелеста ирлер хатыннарын кеңлігі 12 сантиметрдан артмаған қойыш білен генә қиныйла. Қойыш керек болса, қинар алдынан хатыныңнан рұқсат алырға керек екен. Қойышын кеңейіп кетсе 12 сантиметрдан осса мәселен. Сәйір демеше нәрсе дейесің енді. Аңдай қанунлар бик көп алмас. Бұнда не? Қай бір жерде юмор хисі урынсыз кебек. Мәселен, законнар кабул еткендан. Әмма көп кенә илләрдә бу өлкәдә дә шаярту җаен табалар. Һәм нәтиҗәдә кызыклы шул вакытны бик сәер законнар туа. Әгәр сез сәяхәт итәргә яратасыз икән, бу законнарны белү комачау итмәс. Әгәр Сингапурда менә шулай сагыз кабартсагыз, сезгә $500 штраф түләргә туры киләчәк. Ә инде аны сатсагыз, яисә урамга төкереп калдырсагыз, штрафның күләме 2 артачак. Гавай утраулары ял итү өчен бик яхшы урын, әмма сез кычкырып җырларга яратасыз икән, ял итү өчен башка урынны сайларга туры киләчәк. Чөнки монда кояш батканнан соң кычкырып җырларга ярамый. Әкрен җырлау ничектер күңелсез, шулай бит. Сәйер законнар чыгаручылар арасында Бөек Британияда бар. Мәсәлән, монда якшәмбедән башка атнаның теләсә кайсы вакытында урамда шотланд кешесен очратсаң, аңа уктан атырга рөхсәт ителә икән. Америка Кушма Штатларының Индиана штатында сарымсак ашаганнан соң 4 сәгать җәмәгать транспортында йөргә ярамый. Шулай ук консерв банкасын утлы корал белән ачу тыела икән. Нәрсә белән ачырга? Англияның Лаймрез шәһәрендә кешеләрне үлгән балык белән кыйнарга ярамый икән. Әлеге сәер закон кайдан килеп чыккан диярсез. Күп еллар элек бу шәһәрдә кешеләр бер-беренә үлгән балык белән атышу традициясе яшәгән. 2006 елда хайваннарның хокукын саклаучылар инициативасы белән бу уен тыела. Ә бездә андый закон юк. Телисең икән балык белән атышасың, телисең икән помидор белән. Сәйір законнардан музейға барыг әлі, yol тұтық, біраз тынышланып алырбыз. Татарстан Республикасының Арча районында дөньяда бірден бір музей бар, ол Әлифба музейі. Сабыйлар үшін генә түгел, бұл музей министрлар, депутатлардан башлап, оқытушылар, табиблар, ғүмумен барлық һөнәр ияләре ішінде қызықлы. Әлифба һәр кеше өчен кадерле. Ул әтәни, беренче мәхәббәт, беренче укытучы кебек кыйммәтле төшенчә. Әлифба укыган кеше татар телен гомере буе онытмый. Әлифба, Әлифба, син минем юлбашым. Син белем илендә иң якты кояшым дип яза Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев һәрбер укучы балага якын булган тәүге дәреслек турында. Хәреф тану беренче укытучы булар да Әлифбага барып тоташа. Бу дәреслекнең хәтта үз музее да бар. Һәм ул җир шарында тиңдәшсез ядкарханәләрнең берсе. Без сезнең белән дөньяда бердән бер Әлифба музеенда. Кыскача гына без аны Әлифба музее дип йөртәбез, аның тулы исеме Музей букваристики и азбучного искусства народов мира. Дөнья халыкларының Әлифба һәм Әлифба сәнгате музее. Ни өчен әлеге музей нәкъ Казан артында, Арча районында урнашкан дигән сорау туа. Чөнки 50 ел буена укылган татар әлифбасының авторлары Сәләй Вагизов белән Рәмзия Валитова Арча педагогия училищесының татар теле укытучылары. Менә шуның өчен алар хөрмәтенә музей Арчада ачыла. Ачылганнан соң музей тагын бер юнәлеш алып китте. Без дөнья халыклары әлифбаларын җыя башладык. Әлифбаларны җыю тарихына күз салсак, лаеклы ялдагы тарих укытучысы Хөсәйн Хәйруллин 1 ел эчендә музей оештыра.
Аны тулыландыру өчен союз һәм автономияле республикаларга хат язып, аларга татар әлифбасын сала, ә безгә үзләренекен җибәрүне сорый. 17 ел буена музейны җитәкләгән Сания Камалетдинова да бу юнәлештә саллы хезмәт куя. Шулай итеп фонд тулылана. Бүгенге көнгә 300-дән артык әлифба тупланган. 20 еллык тарихлы уникаль музей 3 залдан гыйбарәт. Дөнья халыкларының әлифбалары дип атала торган беренче залда 8 экспозициядә 72 телдә дөнья күргән 160 әлифба урын алган. Икенче зал татар язуына һәм милли әлифбабызның килеп чыгу тарихына багышлана. Татар халкы кириллицада чагыштырмача аз вакыт яза, укый. Бары тик 1940 елда гына тулысынча киреп бетә кириллица. Аннан алда 10 ел татарлар латин графикасында язалар. 90 ел килеп чыга. Хәтта 100 елда түгел. Ә 1000 еллык язу тарихыбыз ул гарәп графикасы. Иң беренче татар әлифбасын төзүче булып тарихка Сәгыйд Хәлфин кирип калган. Ул гарәп графикасында булмаган 3 хәреф өсти. P, J, Ş. Аның әлифбасының 4 бите менә монда куелган. 1804 елда Казанда Император университеты ачыла. Биредә эшләп киткән типографиядә кулдан язылган әлифбаларны күпләп бастырып чыгару мөмкинлеге туа. Шулай ук икенче залда рус азбукларына да урын бирелгән. Бөек педагог Константин Дмитриевич Ушинскийның азбукасы букваря һәм азбуктан соң укыла торган родное слово дигән уку китабы. Балаларны кызыксындыру өчен анда рәсемнәр дә куелган. Татар әлифбасын таратуда үзенең зур өлешен керткән тагын бер галимебез ул Әхмәт Хади Максуди. Гарәп графикасында татар язу өчен әлифба төзи ул, мөгаллим әвәл дип атала, ягъни беренче укытучы дигән сүз. Һәм инде Коръән уку өчен җайлы булган тагын бер әлифба төзи мөгаллим саны дип атала, ягъни икенче укытучы дигән сүз. Экспозицияга Мөхиддин Корбангалиевның гарәп һәм латин графикасы нигезендә төзелгән татар әлифбалары да куелган. Мөхиддин Корбангалиевның кириллица нигезендәге әлифбасы 1945 елга кадәр төп әлифба булып тора. Өченче, иң зур зал исә безне 1965 елда гамәлгә кереп, 50 ел буена яшәп килгән әлифба авторлары Сәләй Вәгыйзов һәм Рәмзия Вәлитова хезмәтләре белән таныштыра. Бу ике шәхес татар телен үстерүгә шактый көч куйган һәм алар аерым игътибарга лаек. Әлифба музейын соңгы 3 елда Дамир Таҗиев җитәкли. Республикадан, күрше төбәкләрдән генә түгел, чит илдән дә кунакларны еш кабул итәбез ди ул. Әлбәттә, дөньяда бердән-бер әлифба музее булгач, моны ишетеп, моны белеп, күрергә теләп чит илләрдән бик күп киләләр. Узган ел пандемия булу сәбәпле безгә әлбәттә андый ширикләр килмәделәр. Аннан алдагы елда инде менә 2019 дип әйтик, аннан алдагы елда Америка Кушма Штатларыннан гына 1 ел эчендә 2 делегация булды. Татарлар бөтен дөнья буенча сибелгән, татарлар бөтен дөньяда бар. Алар шулай итеп киләләр. Biz дә бардык, күрдек, сөендек. Шишмә башы булган әлифбага шул кадәрле кадер-хөрмәт күрсәтелгән. Мәгълүматлар бертөкләп җыелган. Милләттәшләребез бөтен дөнья буйлап сибелеп яши һәм иң күп татарлар яшәгән төбәк ул Үзбәкстан Республикасы икән. Һәм шул уңайдан безнең студиябызда кунакта Үзбәкстанда яшәүче милләттәшебез Рәйхан Маннапова, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре. Рәйхан ханым, саумысыз, хуш килдегез. Исәнмесез, хәерле көннәр, исәнмесез. Хуш әкә киләсемез дип әйтәләр мәл үзәкчә. Аны инде егетләргә әйтелә. Хатын кызларга ничек мөрәҗәгать итәләр үзәкчә? Ханым дип әйтәләр. Хуш ханым, хуш. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшләребез ни хәлләрдән? Милләттәшләребез бик дустату яшиләр. Безнең Үзбәкстанда 130дан артык милләтләр яши. Без алар белән һәр вакыт элемтәдә. Татарлар инде беләсезме, менә Үзбәкстанда, Ташкентта гына түгел, Бухарада да бар, Ризахта да бар, Харазмда бар, төрле татарларыбыз, алар татар телендә сөйләшәләр, ассимиляцияләнгән дә бар инде, но татар телен үз туган теле дип саныйлар. Без очрашабыз күбрәк Сабантуйларда. Менә әлеге үтте безнең җәй көне бик зур 55 мең килде безнең Ташкентка. Менә аннары шул менә безнең була сентябрь, октябрь айларында теге әйтәләр бит инде Үзбәкстан гомуми йортыбыз кысаларында үтә Татарстан көне, Татарстан әдәбияты теле.
Менә шунда да зур концерт. Казаннан киләләр, бик күп кунаклар, рәсми кунаклар да килә, артистларны да көтәбез. Бик күңелле үтте. Бөтен конкурсларны үткәрәбез, милли уеннарны үткәрәбез. Ат чабышлары гына юк. Сез үзегез ниндирәк эшләр башкарасыз Үзбәкстанда? Мин 30 елга, менә быел безнең 30 еллык татар иҗтимагый мәдәни ягарту үзәгенең инде билгеләп үттек. Мин күбрәк әдәби, мәдәни, теге музыкаль кичәләр алып бара идем, концертларны оештыра идем. Хәзер инде яшьләргә күбрәк бирәм. Үзем Габдулла Тукайга багышланган, Муса Җәлилгә һәр ел бит Гаяз Исхаки, алар безнең мәшһүр әдипләребез татар халкының, Хасан Туфанны менә мин эшләдем, Сара Садыкованы да үткәрдем. Инде безнең милли Үзбәкстан телерадио компаниясында бар, Үзбәкстан, беренче Үзбәкстан каналында бар, татар телендәге бара 3 мәртәбә татар тапшырулары. Алар, мин аны үзем атадым Бәлүр Чишмә дип. Мен инде 20 елга якын мин башта теге совместительство башладым. Чөнки мин үзем музыкант, укытучы. Казан консерваториясын бетердегез. Мен бетердем. Училищены да Абхазия исемендәге консерваторияны апаларым белән җырлаган идек. Без биредә бик күп катнашкан идек үз вакытында, сестры Маняповы булып. Менә инде аннары мин үзем генә әнием артыннан киттем Ташкент. Менә язмыштан узмыш юк диләр. Менә мин шунда киттем дә шунда 33 ел башта музыкаль училищеда укытучылык иттем. Аннар миңа мөрәҗәгать иттеләр, әйтәләр бит подхватить радио. Мин ничектер башлап җибәрдем дә, үзем әзерләдем шул тапшыруны, Бәлүр Чишмә дип атадым, һәм аны алып барам 3 мәртәбә атнага бара 30 минутлык безнең татар телендә. Татар телендә, менә шулай әдәби телендә тырышам инде алып барырга. Нәрсәдән гыйбарәт әлеге 30 минутлык тапшыру? Татарлар яшәйше, төрле кешеләрдән безнең менә милләттәшләребез яшәгән, алардан интервьюлар алып, аннары безнең бөтен дәүләт бәйрәмнәребезне, Навруз, менә шундыйларны да яктыртам. Төрле фестивальләр була, шарк тараналары бик көчле Самаркандта бара. Менә шуны да бер мәртәбә эшләдем. Тыңлаучылар бармы? Тыңлаучылар, биләсез, бар, диалог бар, биләсезме, күбрәк инде өлкән буын. Өлкән буын менә Сабантуйда да килеп инде миңа, Райхан әйдә син инде ташламагына без тыңлыйбыз, без будильник куеп торабыз. Чөнки 10 минут, 30 минутта кич белән бара. 10 сәгать 30 минутта бара кич белән. Алар өлкән буын йоклап китәләр бит. Юк, без ди менә будильник куеп торабыз, ди тыңлыйбыз. Менә шулай яшьләр, беләсезме, яшьләргә анонс бирсәң, безнең сайт бар бит, Татарский общественный центр үзебезнең. Шунда әйтәм, бүген була теге, бу менә тыңлыйлар. Алар инде күбрәк интернетта утыралар же. Менә миннән яшьрәк, алар тыңлыйлар, бар. Аларга жан азыгы кебек. Жан азыгы. Алмас, менә татар халкы каягына яшәмәсен, кунакка килә икән, ул күчтәнәшсез, буш кул белән килми инде. Күчтәнәш алып килә. Сез дә безгә күчтәнәш алып килдегез, шулай бит? Нинди җыр башкарачаксыз бу? Мин җыр башкарачакмын. Хәзер җырлар кайта дип аталар. Ул җырны миңа минем курсташым Рустам Зарипов ул биредә яши. Ул миңа җибәрде. Райхан, менә син беренче исполнитель буласың ди Үзбәкстанда, инде тем более монда бәлки ул уже яңгыраган. Ул Наби Дәүли шигыренә иҗат ителгән. Шуны менә мин башкардым, уже менә безнең бер концерт булды. Туркестан сараенда, безнең анда Үзбәкстанда. Рәхмәт, әле очрашулар насыйп булсын, хөрмәтле тамашачылар. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Шыгыр кызы Лениногорский районына керә инде ул. Хәзер җырлар кайта, музыкаль күчтәнәшен сезгә тапшыра. Узак гомерләр язда көз булып, мәхәббәт кала, җырда сүз булып. Мәхәббәт кала, җырда сүз булып, йөрәктә кала, тирән эз булып. Кайтмыйлар еллар, кайталар җырлар, безгә дусларны
қайта язын сиренге қайтмалар ялар қайталар жырлар бізге достарыны алып қайталар сағашлар біліп истеліклеріні қуанышларны алып қайталар қайтмалар ялар қайталар жырлар бізге достарыны алып қайталар сағашлар біліп истеліклеріні қуанышларны алып қайталар қайтмалар ялар қайталар жырлар бізге достарыны алып қайталар сағашлар біліп истеліклеріні қуанышларны алып қайталар Лейсен, әйттірісін, дәрия сағындырамы? Yok, senin yanında oturğaçtan şeklinde Derya'nı sağınayım. Алайса бір келіп... Çünkü мен анықлы құлларға, шанышлы құлларға тапшырдым. Әфәрин, алайса бір келіп иғлан етік. 10 сентябрда Қазақстан Республикасы Семей шәһәрендә бірінші Иртыш буйы халықара сабан туйы узачак. Аңа Россияның Иртыш буйында орнашқан барлық шәһәрләреннән татарлар шақырылған. Бәйрәмгә 3000-нән артык кунак җыелыр дип көтелә. 170 мәдәният һәм сәнгать эшлеклесе катнашачак. Биредә татар утарын урнаштырып, татар халкының ничек тормыш иткәнен күрсәтәчәкләр. Шулай ук 1000 литрлы зур казанда татар һәм казакларның иң яраткан ризыгы шурпа пешерү планлаштырыла. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең тормышында булган башка яңалыкларны Лейсән Хоснуллина җиткерәчәк дип уйласагыз, сез ялгышасыз. Исеме Лейсән, тик ул безнең Гайнуллина. Лейсән, рәхимет. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Чит ил вәкилләре Татарстанның тугры дуслары, Мәскәү татарлары, милләттәшләребез Мәскәүнең музыка йортында искиткеч гала концертны тамаша кылган. Бу чара гадәттәгечә Татарстан Республикасы мәдәнияте көннәре кысаларында узган. Татар моңы, дәүләт бүләкләре, дусларча аралашу, күңелле сюрпризлар, булар барысы да бер кичәдә. Тулырак Динә Газалиева сюжетында. Августның жылы бер көнендә башкалада яшәүче милләттәшләребез Мәскәү елгасы ярында урнашкан халыкара музыка йортына җыелды. Шунысы сөендерә, Татарстан Республикасы көннәрендә татарлар гаиләләре белән килә. Милләттәшләр, дуслар, танышлар белән күрешеп сөйләшү җан рәхәте диялар. Музыка йорты бусагасын атлап кергән һәр кеше бәйрәм атмосферасына чума. Иң беренче булып кунакларны Идел буе Болгар дәүләтенә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган күргәзмәсе каршы ала. Мондагы рәсем, графика, мәгълүмати стендлар барысы да үткәннәргә алып кайта. Ата-бабаларыбызның тормышын күз алырга мөмкинлек бирә. Миңа җиңелрәк булсын шу татарлар милләттәшләр белән милли сыйфатларны, милли тәрбияләрне күтәрер өчен мин Мәскәүдә бөтен җирдә шулай катнашып йөрим. Милли җыенга Казаннан килгән артистлар сәхнәдән иң матур җырларын башкаралар. Күңелдән сезгә һәммәгезгә дә үземнең рәхмәтемне әйтәсем килә. Сезгә зур сәлам Татарстаннан. Әлбәттә без горурланабыз, менә шундый булдыклы кешеләр, безнең дуслар, менә монда Мәскәүдә, гел Татарстан белән бергә, һәммәгезгә дә эшегездә, тормышыгызда, шәхсән тормышыгызда уңышлар. Бәйрәмнең үзгәрешсез өлеше ул бүләкләр тапшыру тантанасы. Олимпийская чемпионка по фигурному катанию Валиева Камила Валерьевна. Народный художник Республики Татарстан присвоит
Танылган скульптор Мәскәү скульпторлары берләшмәсе төбәк иҗады оешмасы әгъзасы Кадим Җәмитов та бүләкләнүчеләр арасында. Аңа Татарстан Республикасының халык рәссамы исеме бирелде. Минем өчен дә, минем гаиләм өчен дә бу куанычлы хәл. Әйе, мин тагын шунысын өстәп алам. Әле бу хәл минем авылдашларым, якташларым өчен ул тагы да күңеллерәк. Әйе, нирәк дип әйтәм, күңелгә ятышлырак хәл. Чөнки алар инде моны бу хәлне алар күптән көтәләр. Имән. Әйе, инде күптән кайткан сан соралар. Вайчан соңгы син чираттагы исемеңне аласың дип яптыраталар. Әйе, әйтәм түзегез түз. Кичә и туган тел җыры белән тамамланды. Төркиянең Эгей диңгезе буендагы туристлар каласы Бодрумда уза торган халыкара заманча сәнгать күргәзмәсендә татар рәссамы Айгөл Акутан Татарстанны тәкъдим итә. Бу хакта Бодрум мэриясының социаль челтәрендә язылган. Милләттәшебезнең картиналары 2нче халыкара заманча сәнгать күргәзмәсенең Евразия төсләре стендында урын алган. Күргәзмәдә шулай ук Удмуртия, Казакстан һәм Россия рәссамнарының эшләре белән танышырга мөмкин иде дип хәбәр итә Татар-информ сайты. Бөтен дөнья татар конгрессында татар кызы конкурсына әзерлек башланган. Чараның төп максаты татар халкының милли мәдәниятен, гореф-гадәтләрен һәм телен саклап калып, үстерү һәм киләчәк буыннарга тапшыру. Бу матурлык конкурсы гына түгел. Монда тел һәм җан байлыгы, милли үзаң дәрәҗәсен күтәрү мөмкинлеге бар. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән, имин булыгыз. Саулармысыз, хөрмәтләребез, вакыда иман, инде вакытаны үтәргә кирәк, яңалыкларда соң очрашырбыз дигәнек. Менә очраштык та, көн күрке кояш булса, күңел күрке уйлар. Көзнең һәр көнен, һәр сәгатен, минутын, секундын матур уйлар белән үткәрик. Һәр көн бүләк бүләкне кадерләп, матур итеп, рәхмәт әйтеп кабул итәргә кирәк. Рәхмәт. Тапшырыбызның 2нче өлешен башлыйбыз. Казанны үзгәрткән кеше ул Метин бей. Кол Шариф мәчете, опера балет театры, баскет-холл, Кейкин йорты, президент сарайы, ипподром. Дөресен әйткәндә, ул төзегән я реконструкцияләгән биналарны саны китсәң, вакытны күп алачак. Татарстанның ат казанган төзүчесе исемен горур йөртә Метин бей. Мең 1993 елда менә шушы юлдан прораб буларак төзелешкә килә Метин бей. Казанда Европа стилендәге беренче кунакхана төзиләр ул вакытта. Аннары төзелеш фирмасының региондагы җитәкчесенә әверелә. 1996да Кол Шариф мәчете төзелә башлый. Әлеге кадрлар Кол Шариф мәчетенең ачылган көненнән. Çok zor avizeyi asarken Люстраны асу катлаулы булган иде. Бик кыйммәтле люстра. Әмма авыр булмаган эш юктыр. Проблема шиша белмәүче төзелештә эшләмәс. Катлаулы эшләрне хәл итә белүдә инде ул безнең хезмәтебез. Zor olan şeyi başarmak zaten bizim görevimiz. Метин бей хәзер Истанбулда яши. Казанга я эш буенча, я сагынганда килеп китә. Истанбул читендә үзе үскән урында ресторан ачкан. Казаннарны шунда кунакка чакыра. Kazan aklımda İstanbul'da bulganda Kazan'ı hatırlamak için Истанбулда булганда Казанны искә төшерер өчен Казаннан күп әйберләр алып килеп куйдым анда. Казандагы һәр кемнең шунда килүен телим. Мин монда күп кунак булдым. Хәзер минем сезне кунак итәсем килә. Normal halktan da her kim gost olarak gelsin, orada aşasın. Метин бинең фирмасы Казанда бик күп биналар төзегән, реконструкцияләгән. Бигрәк тә Казанның 1000 еллыгы алдыннан әллә ничә проектны бер юл алып барганалар.
Birinci yılda bizim 37 şantiye vardı. Birinci yılda bizning 37 rekonstruksiya бар edi. 3800 kishi tushga oshishi edi. 2000 türkler, 1800'ü Qozan işçileri. Mesni raboshi vardı. Opera balet teatri binasında olar yaڭarta. Bu şantiye 2005 yılının Ağustos ayına yetiştirdik. 2 yıl sürdü. 2005 yılının avgust ayına yetiştirdik. Rekonstruksiya 2 yıl bardı. Bütün divarlarını jimirip yaڭadan işledik. Qozanның 1000 yıllığında tüp noktalarının birisi idi ул. Тыш фасадны да яңартып буядык. Сәхнәне Alman технологиясын кулланып эшләдек. Qozanның 1000 yıllыгын опера балет театры ялт итеп каршы ала. Яш чагымда коммунизм, социализм белән кызыксындым ди Митинбей. Офисында Ленинга багышланган кичкенә генә музей да бар икән. Мин дә Ленин, Ататürk кебек идеалист ди ул. Ә мин Митинбейне беркем белән дә чагыштырмас идем. Дөньяга, кешеләргә ачык күңел белән караучы кеше ул. Хезмәтне хөрмәт итүче. Шуңа күрә аның Казанда калдырган эзе шул кадәр матур да инде. Менә алмаз тапшыруыбызның иң яраткан һәм файдалы урыны килеп җитте. Казаным сәхифәсеннән дә тагы да файдалырак, яратканрак, мөхәббәтлерәк сәхифә булгач, ул әлбәттә белеп кидер. Лилия Рәхимит. Исәнмесез. Календарда гына түгел, һава торышында да көз сулышы сизелә башлады. Кояшлы көннәр булыр әле дигән өмет белән гардеробтан теләр-теләмәс кенә җылы киемнәрне чыгарга вакыт. Бүген өске киемнәр пальто, тренч, куртка сайларбыз. Аларны ел саен алыштырып булмаса да, мода үзенең кагыйдәләрен кертеп кенә тора. Без тәкъдим итәбез, ә сайлау инде сезнең эш. Иң беренче әйдәгез пальтоның нинди үзгәрешләр кичергәнен карап алыйк. 30-нчы елларда ил икътисади кризис кичерә. Революцион экспериментлар урынына консерватизм һәм тыйнак элегантлык килә. Бу чорда модага катлаулы өлгеләр һәм классик стиль керә. Пальто сайлауга бик җитди карыйлар, чөнки аны озак еллар кияргә дип алалар. Бу елларны Москва Швейцария дип атарга мөмкин. Әлеге оешма тәкъдим иткән пальтоларны карап үтик. Модада аска таба киңәйгән, киң җилкәле һәм билле пальтолар була. Сугыш чорында мода турында онытып торырга туры килә. 1947 елда Кристиан Диор чоры башлана. Ком сәгате силуэтлы пальтолар модага керә. Бу елларда свайер дип аталган пирамиданы хәтерләтүче озын киң пальто, джиггер дип аталган кыска пальто һәм кейт дип аталган киң пальто актуаль. 60-нчы елларда бик күп дизайнерлар үз коллекцияларын тәкъдим итә. Һәм алар киң масса өчен тегелә башлый. Трапеция, кокон, оригиналь өлгеле туры пальтолар, пончо модага керә. Дизайнерларның иҗат иреге барлык шикләрне юкка чыгара. Нәкъ менә бу еллардан мода бик тиз үзгәрә башлый. Димәк, бу көздә өске киемнәрнең ниндиләренә игътибар бирергә соң? Беренче урында әлбәттә пальто. Ул һәр вакыт трендта, шуңа күрә һәр хатын-кызның гардеробында булырга тиеш. Яңа сезонда ачык төстәге пальтоларга игътибар итегез, чөнки төс бу елның тренды. Шулай ук шакмак принтлы йон пальто һәм твид замш актуаль булачак. Ел саен пальто алыштырмыйм дисәгез, аның классик вариантларына игътибар итегез. Сырган тукымма да популярлыгын югалтмый. Без аны оверсайз киемнәр, куртка, бомбер, пальто форматында күрәбез. Мондый кием төрле яшьтәгеләргә дә килешә. Дизайнерлар күннән дә баш тартырга ашыкмый. Без аны яңа сезонның төп материалы дип әйтә алабыз. Күн курткалар стильле генә түгел, уңайлы да булырга тиеш. Бу сезонда аның киң җилкәле тупас калынына өстенлек бирегез. Әлбәттә, төсләр турында да онытмыйбыз. Көз өчен тагын бер актуаль кием тренч. Ул һәр вакыт актуаль. Шулай да ел саен диярлек үзгәрешләр кичерә. Мәсәлән, бу сезонда күп кенә коллекцияларда без ниндидер өстәмә элементлар, оригиналь детальләр күрәбез. Күләмле җиң капюшон да 2022 елның тренчын башка елларныкыннан аерып тора.
Берничә ел элек бомберларны бары спорт һәм көндәлек киемнәр белән генә кияләр иде. Хәзер гардеробның бу элементын барлык стильләр белән катнаштырып була. Классик өлгесен үзгәртмәсә дә, бомберлар төрле тукымадан булырга мөмкин. Трендлар исемлегенә анаракта үтеп керә. Элек без аны спорт брендлары ассортиментында гына күрә идек. Бу каптырмаларсыз җиңел куртка. Бүгенге менә шулар сәхифәне дизайнер Ивсон Лоран сүзләре белән тәмамлый. Гардероб ул тормыш рәвеше. Аны бары тик файдалы, мәгънәле әйберләр белән генә тулыландырыйк. Матур көзләр теләп, мин сезнең белән сау булашам. Мең төрле сырхауга дәва тапкан. Үлем белән көрәшеп ятучыда да өмет уята алган. Күпме кеше гомерен саклап калган шәфкать ияләрен без яратып ак фәрештәләр дибез. Шулай. Тик бу аклык артында күпме тынгысызлык, эзләнүләр, йокысыз төннәр икәнен барыбыз да аңлап бетермибез. Кай вакытта рәхмәт әйтергә дә онытабыз. Фото Әхмәтҗанов та шундый фәрештәләрнең берсе, ләкин бүген без сезгә аның хастаханәдәге эше турында түгел, бакчасы турында сөйләрбез. Нәрсә генә дисәк тә, рәхмәтебез кеше гомерен саклаучы һәр бер табибка барып ирешсен иде. Медицина фәннәре докторы, профессор, Казан дәүләт медицина университетының онкология, нурланышлы диагностика һәм нурланышлы терапия кафедрасы мөдире, Республика клиник онкология диспансерының 2 номерлы дәвалау диагностика корпусындагы хирургия клиникалары директоры һәм бакчачы. Юк, оста бакчачы булуына гаҗәпләнмәдем мин Фуат абый Әхмәтҗановның. Шушы бакча өчен вакыт таба алуына гаҗәпләндем. Берсеннән-берсе катлаулы операцияләр, укыту, җитәкче вазифасы да, әле оннан калада әллә никадәр эше бар аның медицинада. Гел яман ширләр генә булмасын әле дөньяда. Шаяртып, бакчачылык авыру дип атадык без Фуат абый белән аның бу шөгылен. Аны бетереп булмый да ансын. Ул авыруны. Нишләп җөрисең, нигә ул хәл утыртасың, тегән итәләр инде. Балалар шулай дип тора. Бакчачы бабай. Фуат бала чакта туган авылы Олы Карелиядә 3 кешенең генә бакчасы була. Берсе әлбәттә Фуат абыйларныкы. Бакчаны без минем теге сеңгел белән эшлидек без күбесенчә. Аны теге түтәлләр кырыена бер вакыт утыртып җибәрдек талларны матур итеп теге шулай итеп үреп барабыз инде. Бер вакытны карасак тегеләр үсәргә тотындылар. Зор үскәннәр күзгә таба. Тамыр җибәргәннәр. Тәмтедән алмагачлар алып кайтып утырта торган була әтисе Шәйхетдин. Фуат абыйның бакчасындагы алмагачлар әтисенең бакчасының дәвамы сыман. Кайсы ниләрен икән сортларын белеп торалар ул. Кайсы сортны шуны итеп карыйм әле. Аннан соң ул бер алмагачта берничә төсле үстерәдер. Амма жалгыйдыр үзе. Birden gene. Kuvvetin şerbetini bilen, şireni koyarlar. Bu neden gene? Bir gene biri bilen koyup. İyun ayında siberler. Sakın vezeni başlangıç şuna kıstırıp koyarlar. Bir nişe tüsle şu bir olmağışta üçe. Fuat abay agronom bulurga oylagan buла бит. Медицинаға кеткенше. Әмма ул хыялыннан да ваз кешмәгән булып чыга. Нарсын безнең битнидә укыган чакта укыталар иде. Животноводство хатын-кызларга, ир кешеләргә яшелчәлек. Кич белән су сибәргә баралар икән бер укытучы. Сән түгел инде. Халилуллин дигән кеше. Вот. Ул итәдер шул ияртеп җөрде, ишекләргә бара. Икәннәр аннар трактор җөртергә өйрәттеләр. Кичкенә тракторда. Дата 20 тиләри баян. Аннарсын берип чыгардылар, полот овощевод механизатор дип. Сезнең шундый хәнәрдә бар. Минем основной специальность шул инде. Бакчада үсә торган һәр нәрсәнең җаен белә. Теләсә кайсы үсемлек буенча мастер-класс үткәрә ала Фуат абый. Кайчан утыртырга, ничек карарга. Аның кура җиләкләре, викторияләре көз көнендә кып-кызыланы. Фуат абыйның медицинадагы хезмәтендә генә түгел, бакчасында да могҗизалар очратасың шулай.
Жай көне 4-5-те қойтсаң, мына қайтып жатсаң, мен кіріп тұрасың. Мында жүрсең біте, баш ауыртуларда біте. Аяқларда жүрек шоңғалап көрегені. Қаман іштеп тұрсаң, бір нәрсе де болмай. Бу бақшаны күзін күрдік. Хәзір яз көне дә күрәсе килә. Фуат абыйны ап-ак шәшәккә күмелгән алмагач шияләре арасында. Дөньяга аклык, шатлык тапшырырга теләүче кеше бит ул. Трат-татта, бүгін театр була дип шауласа, хәзер инде трат-татта, хәзер фестиваль башлана дип сөйнәбез. Чөнки Апас Тәтеш Буа мәдәни дуга дигән фестиваль 7 сентябрьдән алып 14-сенә хәтлек Буада Апаста Тәтештә гөрләячәк. Һәм шул уңайдан студиябызда кунакта Буа театры җитәкчесе Дамир Сирәҗиев исемендәге премия лауреаты һәм Татарстанның халык артисты Раил Садриев бездә кунакта. Хәерле көн, Раил әфәнде. Хәерле көннәр, исәнмесез. Саумысыз, хуш килдегез. Әлеге фестиваль инде ул беренче тапкыр гына түгел, аның башлангычы тамыры тирәндәрәк, 4-5 ел башланып киткән, ул спектакльләрдән гыйбарәт иде. Шулай бит, ялгышмасак. Хәзергесе Апас Тәтеш Буа менә шигъри юлларда килеп чыга мәдәни дуга. Монсын нәрсәгә әверелде? 4-нче тапкыр үткәрелә халыкара фестиваль. 3 ел менә сез әйткәнчә инде пандемия елында үткәрелмәде. Ул театр юнәлешендә генә эшләнеп килде. Хәзер инде сәнгать фестивале булгач, төрле юнәлешләр, заманча әйтсәк, төрле кейслар, театр үзенә бер юнәлеш, әдәбият бер юнәлеш, аннан соң вокал юнәлеше булырга тиеш. Менә бу ел шундый пилотный проектны тикшереп карыйбыз. Әлбәттә инде Апас белән Тәтеш электә бу безнең орбитада, фестиваль орбитасында бу ел инде алар үзләре аерым бер махсус тагы бер юнәлеш итеп юнәлешкә әверелделәр. Чөнки Апаста туристик маршрутлар бар килде. Менә бу ел тагы берсен тикшереп карыйбыз. Кунаклар белән инде килгән туристлар белән менә шу фестиваль ичендә киләчәктә Апаста Тәтештә Буада бер уртак шундый туристик маршрут булырга тиеш. Золотое кольцо сымаграк инде. Халыкчан әйтсәк, инде әлеге фестиваль нәтиҗәсендә кысаларында Тәтеш белән Апас башка чыктылар. Үзләре мөстәкыйль рәвештә үткәрә башладылар дигән сүз бит инде. Инде Аллага шөкер, без барыбызда бер нидә инде менә шундый бер нинди мәдәни ясылык барлыкка килде районда. Әлбәттә, бу Шүпрәле дә, Кайбышта, Камытамагыда, монда, Югарыстанда тигезчиттә калмый. Элек аларда да куядырык без бер тапкыр. Ну бу елсы Апас белән Тәтешнең шугадык ихтияр көчле булды, инициативасы зур. Алар инде үзләрендә менә мәсәлән Апас 9 спектакль ала. 9 спектакль. Монда 2 Курчак театры, Иран, Казахстан коллективлары, менә 9 халык менә 9 спектакль караячак. Балалар белән бергә. Тагын кайсы илләрдән катнашучылар көтелә? Менә сез беренчәсен әйтеп киттегез инде. 4 илдән Ираннан килә театр, Казахстаннан, Акмолинский театр инде Көкшетау шәһәреннән килә, безнең Белоруссиядән һәм Төркиядән, Азәрбайҗаннан. Россиянең башка төбәкләреннән дә килүчеләр көтеләме? Әлбәттә, Мәскәү, Санкт-Петербург, Кинешма, аннан соң Воркута, Мичуринск, Тольятти, безнең Чаллыдан Курчак театры бар, Әлмәттән Урам театры килә. Менә шул һәм без бу театры катнашабыз. Ничек җыясыз барысында? Ничек сайлап аласыз? Яки инде шул шара булу турында игълан ителгәч, катнашырга теләүчеләр үзләре теләк белдерәме? Юк, безнең инде үзебезнең бит инде фестиваль дирекциясе бар. Анда утыралар экспертлар, шуның берсе Игламов Нияз Рауфович, икенчесе Вислов Александр Александрович, анысы Мәскәүдә. Менә алар сайлап алу комиссиясын оештырдылар үзләренә, сайлап алалар спектакльләрне, шушы чакыралар. Алар тарафынан җибәрелә. То есть ишебез тарафынан инде чакыру. Кайсыбыз безгә бара. Тамашачылар моны гомумән инде театр сәнгатенә бик якын булып та, бик якын булмаган тамашачылар җирле халык ничек кабул итә әлеге фестивальне? Җирле халык мин әйтәм, ул нинди менә күз алдына китерегез бит, зур шәһәрләр түгел, мегаполиста түгел. Бөтен нәрсә бит Казанда, Чаллыда зур шәһәрләргә үтәргә тиеш түгел. Безнең кебек якка да күчәргә тиеш. Biz аннан соң инде юл өстендә, үлән белән ничә өлкәгә чиктәш булып торабыз. Шуңа күрә аларга килергә җайларында безнең милләттәшләр дә күп. Милләттәшләргә түгел, монда инде татарча гына бармы спектакльләр, төрле телләрдә. Шуңа булгач инде бу безнең мәдәни нидә күтәрә сыйфатында, һәм инде безгә җәлеп итә туристларны да, һәм инде зур бер мероприятиегә иша. Шул нисбәттән әле ярминкәләр үтәчәк. Буа белән Апаста шәй белән сыйлыйбыз барсында. Килгән кешеләрне һәм кишен 2
майданчыкта да 9 күнні буада ашылу, 11 күнні апаста ашылу тантана болачак. Енді күні бойы кешін біздің эстрада йылдыздары келеді, Татарстандыкылар. Демек зур бәйрәм була. Шуның белән шундай зур бәйрәм, күні бойы бәйрәм булга тиеш. Бу күні бойы гына түгел, бу 7-сенә 14-нә хәтле көн сайын бәйрәм. Әле 7-се көнне кешен була зур шигъри бәйрәм. Казаннан бер төркем киләләр шагыйрьләр. Шигъри бәйрәм, үзем шигъри укыган инде беренче менә шушы юнәлешне карадык. Әдәбият юнәлеше киләчәктә китап ярминкәләре оештыра исәбендә һәм инде булачак сезнең менә Татарстан Яңа Гасыр компаниясының белән килешеп, шундый Камиджавид программасы беренче тапкыр ачык һавада, паркта, бода кишин безнең шунда яшәп, иҗат кешеләр белән бергә үткәреләчәк. Ләйсән, анда бар да бар, тик синең белән мин генә юк дип әйтте. Бәлки бездә дә чакырлар, бәлки бездә барбыз, димме? Райла ой белүчә, сез бер качан да буш кул белән йөрмисез, күчтәнәшегез һәр вакыт үзе белән, әле күчтәнәшләрдән һәр вакыт төрледән төрле. Кешесенә карап, җаена карап, урынына карап. Бүген дә сез Буа театрының әйдәп барышы артисты, Татарстанның атказанган артисты Илфир Солтановны алып килгәнсез. Ул спектакльләрдә булган җырларның берсе белән тамашачыларны сөендерде дип өметләнеп шулай бит. Рәхмәт, фестиваль гөрләп барсын. Хәзер без Буа театрының артисты, Татарстанның атказанган артисты Илфирне тыңлыйк. Ахран ойламай гына мин сине көтәм үткән бетәр безнең өчен бик бәхетле сәгатьләр җитәр мин сине көтәм үткән бетәр безнең өчен бик бәхетле сәгатьләр җитәр әле. Мин дә бит үпкәли алам, таба алам сәбәбен. Аңла җаным мондый чакта, саф хисләрнең кирәген. Мин сине көтәм әле. Сәгатьләр җитәр әле. Миндә горур, синдә йөрәккә сүзне башлар алдан кем сузмый барсын бик озакка аңлашык инде бер көн мин сине көтәм үпкәләү бетәр әле безнең өчен бик бәхетле сәгатьләр җитәр әле мин сине көтәм үпкәләү бетәр әле безнең өчен бик бәхетле сәгатьләр җитәр әле безнең өчен бик бәхетле сәгатьләр җитәр әле мин сине көтәм әле Мин сине көтәм әле Ләйсән дип, күпме көттем син белән алып баруларны. Менә насыйбы булган икән. Біз дәвам итәбез. Быелгы уку елы шактый гына яңалыклардан башланды. Республикабызда 55 меңнән артык укучы тәүге тапкыр парта арасына утырды. Белем көнендә 9 яңа мәктәп ачылды. Укучылар линейкада күптән онытылган дәүләт әлемнәрен күтәрде, гимн башкарды. Яңа уку елыннан дәресләрдә телефон куллану тыела. Бала киләчәк тагына әти-әнисе белән элемтәгә керә ала. Бүген мәгариф системасына куелган бурычларның берсе балаларда ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләү. Шул уңайдан әлеге темага багышланган дәресләр узачак. Беренче дәрес бүген була.
Алга таба алар һәр атнаның дүшәмбесендә үткәреләчәк. Анда илнең дәүләт символлары, тарихи шәхесләр, әхлак турында сөйләшмәкчеләр икән. Дөньяда нинди яңалыклар бар икән? Аларның иң кызыкларын Алия Сәлимҗанова барлады. Япониянең Аомори префектурасы Минамицугару иязендәге Инакадате авылы янындагы дөге кырларында данлыклы итальян рәссамы Леонардо да Винчиның Мона Лизасы һәм япон рәссамы Сейки Кураданың Берег озеро рәсемнәре ясалган. Картиналарның күчермәләре вак детальләргә кадәр әйбәт итеп эшләнгән. Төсләре дә дөрес сайланган. Бу гаҗәеп эш. Тамбо бертөкле үсемлекләрне дөге кырларына сүрәт итеп күчерү. Японнарның үзенчәлекле ландшафт бакча сәнгате. Аны 1993 елда Инакадате авылында башлап җибәргәннәр. Япон фермерлары җәй башында ук гүзәл әсәрләрен ни рәвешле чынбарлыкка ашыру турында уйлана башлый икән. Әлеге эш өчен дөгенең 7 төрендә кулланылырга мөмкин. Чөнки рәсемне чынбарлыкка якын китерү максатында андагы төсләр дә бер-берсеннән аерылырга тиеш. Кешеләр сезон ахырында җанлы сәнгать әсәрләре белән хозурлана алсын өчен эшләнә булар. Чәчү эшләрендә йөзләгән ирекле хезмәткәр катнаша. Быелгы тема исә танылган хатын-кыз портретлары дип билгеләнгән булган. Мәскәүдә дроннар һәм пилотсыз технологияләр Ростек дрон фестиваль халыкара фестивале узган. Кадрларда күренгәнчә, дроннар махсус әзерләнгән трассада каршылыклар уза. Оештыручылар мәгълүматы буенча бу чарада 60 очкыч, Россия, Болгария, Төркия һәм Казакъстаннан 20ләп команда Россия Федерациясе чемпионы титулы өчен көч сынашкан. Мы делаем, кстати, ту гонку, которую не делают нигде. Россия дроннары узышының форматы уникаль. Чөнки без 100 әйләнеш ясап, иң яхшы команданы ачыклыйбыз. Мондый форматта дөньяда әлегә бер кайда да узышлар үтми. Җыелма командада 3-4 кеше, ләкин ярышта очучы белән техник кына катнаша. Очкычларны идарә итү өчен очучылар пульт һәм FPV күзлекләр куллана. Фестиваль уңаеннан дрон рейсинг буенча Россия Гран-при раунды плей-оффы узган. Анда Дрон Спорт Лига 2022 ярышларының Казан, Мәскәү, Уфада узган 3 этап нәтиҗәләре буенча сайлап алынган спортчылар катнашкан. 15 сентябрьдән алып 18 сентябрь көннәрендә Новосибирск шәһәрендә 14-нче Сибир татар яшьләре фестивале узачак. Аны Новосибирск өлкәсенең мәдәният министрлыгы оештыра. Бөтен дөнья татар конгрессы шул турыда хәбәр итә икән безгә. Фестивальдә Новосибирск өлкәсе районнары, Россия һәм якын чит илләрдә яшәүче татар яшьләре катнаша. Улар арасында иҗат коллективлары, солистлар, КВН командалары, журналистлар, галимнәр, спортчылар, шулай ук татар иҗтимагый оешма активистлары бар. Чарага 16 яшьтән 35 яшькә кадәрге яшьләр җыелачак. Татарстанда да мәдәни чаралар күп уза, алар хакында Идел күбрәк сөйләр. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сентябрьнең 7-сеннән 11-нә кадәр Заманча сәнгать галереясендә Казан мөселман киносы фестивале кысаларында фестивальдә катнашучылар белән очрашулар булачак, фильмнар да күрсәтеләчәк. Галереяга килүчеләр фестивальнең төп фильмнарын күрә алачак. Габдулла Тукай әдәби музейында Тукай Троицкида дип аталган күргәзмәне тәкъдим итәләр. Тамашачылар быел июльдә Чиләбе өлкәсенең Троицки туган якны өйрәнү музее базасында узган Бөтен Россия пленэрында катнашкан рәссамнарның эшләрен күрәчәк. Татарстан, Троицк һәм Чиләбе рәссамнары 110 ел элек булган вакыйганы танылган татар шагыйренең Троицкига килүен тасвирлаганнар. 9 сентябрьдә Казанда Нур халыкара медиа сәнгате фестивале ачыла. Ул бөтен Казан буенча 10ннан артык урынны кулачлый. Бауман урамының җир асты өлешеннән Казан Кремленә кадәр зур программаның бер өлеше яктылык, тавыш, компьютер технологияләре һәм киңәйтелгән чынбарлык ярдәмендә күргәзмәләр һәм инсталляцияләр күрсәтү. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Галибәне яктырып, әкрен генә алта аңата, моңланып, хәсрәтләнеп, ялкау гына ак. Әлем бу хакта тагы йоклыйм дип балалар сызланып ята име. Бер-бер артлы юк булып күкләрдә йолдызлар сүнә, таң җиле куйды исеп, яфраклар азаз селкенә. Габдулла Тукайның җәйге таң хатирәсе шигыре иде бу. Табигатьнең әлеге мизгеле бик күпләрне илһамландыра, яшәү дәрте бирә.
Келесі сәхифә геройлары үшін айрыша рәхмәт сиңа ләйсән сіріні ашып ук бітірмейм, тик шулайда Алла ярдәм, сабырлык бирсен сиңа, бигрәк тә тәртипле бул сәхифәсендә. Мәктәпләрдә укулар башланды. Иртә белән ишек алдында бар халык мәш килә. Аркаларына зур сумкаларын асып, мәктәпкә киткән балаларны кызганып та куям. Әле зур гына да түгелдер, зур сумкадыр ул. Башлангыч сыйныф укучыларының букча авырлыклары 2-3 килограммнан артмаска тиеш икән. 5-6 сыйныфларныкы 4 кило тирәсе булырга тиеш. Букчаны җиңеләйтү өчен көн сайын кирәк булмаган китапларны мәктәптә калдырырга мөмкин. Анысы бер хәл, тәртип мәсьәләсе дә бар бит әле. Зәйнәп бу хакта яхшы белә, ул энекәшен беренче ел гына тәртипкә өйрәтми инде. Каләм тотып кулларга, хәрефләрне тизәргә, нәниләрне сөяргә һәм тагын бик күп әйберләргә өйрәтәләр мәктәптә. Кеше тормышында берничә четерекле мизгел кичерәм. Алар вакыйгаларның гадәти тормышын үзгәртәләр. Шуларның берсе кешенең мәктәптә укый башлавы. Мәктәп, класс булар бала тормышына кискен яңалык кертәләр. Яңа кешеләр белән аралашу, яңа таләпләр, кагыйдәләр. Бала күбесенә әзер дә булмаска мөмкин. Укудан кала биредә үзеңне тәртипле тотарга да кирәк бит. Ай-ай-ай, аяз тәртипле балалар булай эшләми. Беренчедән, бу бик ямьсез күренә. Икенчедән, син сәламәтлегеңә зыян китергә мөмкинсең. Шуңа күрә бүтән балай эшләмә, тәртипсезләнеп җөрмә. Йөзенә кызыллык китермәсен өчен Зәйнәп аны барлык кагыйдәләр белән дә алдан ук таныштырырга булды. Беренчедән, мәктәпкә дәрес башланырга 15-20 минут кала иртәрәк килергә кирәк. Киемнәрне алыштыргач сыйныфка кереп утырырга һәм беренче дәрескә әзерләнергә. Тәк аяз, тагын тәртип бозасымы? Мин сиңа күпме тапкыр әйткәнем бар. Телефонның эшләр өчен, төрле уйнар өчен түгел. Өйгә кайткач, рәхәтләнеп телефонда уйнарсың. Ә хәзер дә телефоныңны алып куй. Мәктәптә синең киемең дә, үзеңне тотышың да, укуың да гел бишлелек кенә булырга тиеш. Аңладыңмы? Әйе. Тәнәфестә шауып йөрмәскә, телефонда уйнамаска, классташларың белән бәхәсләшмәскә, аш-су бөлмәсенә керер алдыннан кулларыңны юарга кирәклеген, анда уйнамаска, котырмаска. Аяз хәзер буларның барысын да яхшы белә. Аяз, өстәл артында үзеңне тыныч тотарга кирәк. Ипине кыйма, ашыкмыйча аша, сөйләшмә. Күлмәкнең җиңе дә ул салфетка түгел, аңладыңмы? Булай эшләргә ярамый. Аңладым. Тәртипле балалар укуда да яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Бу белгечләр фикере. Сез дә балагызның тәртипле булуын теләсәгез, Шаян ТВ тапшыруларын карагыз. Анда балаларыгыз да, үзегез дә күп сорауларга җавап табарсыз. Аяз исә мәктәпкә тәртипле бала булып барачак. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны кунакхана сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябызның чираттагы кунагы Җырчы Альбина Кармышева. Альбина, саумсыз, хуш килдегез. Исәнмесез, хәерле көннәр. Без тәртипле булда инде мәктәптә үзеңне ничек тоту кагыйдәләренә төшендек. Сездә ялгышмасак, беренче сыйныфка бардыгыз быел, шулай бит, катлыйбыз. Әйе, рәхмәт бик зур. Менә ничек тәрбияләдегез, ничек әзерләндегез? Үзегез әзер булдыгызмы башта? Үзегезне әзерләргә кирәк идеме яки баланы әзерләүдән башладыгызмы? Тәртипкә ничек өйрәттегез? Без инде бер ел әзерләнәбез, теге психологически да, морально, физически. Шуңа күрә бик дулкынландык. Хәзердә һаманда шулай ук. Бала ничек кабул итте беренче? Аның барасы килми инде. Ул теге әле аңлап бетерми дә кебек әйтер идем до конца шул. Беренче 5 көн ничек үттесең? Шулайрак инде. Аңламыйча, адаптация. Аның инде һаманда укытучысы әйтә, бер ай адаптация була дип инде шулайрак. Җәй айлары сез ижатта идегезме яки шул мәктәпкә әзерләнеп уздымы? Ижатта булды, мәктәптә, ялда булды. Быел Аллага шөкер бик күп бәйрәмнәр дә булды, мәҗлесләр дә булды. Гаилә белән дачада шашлыклар пешереп, ял итеп, соңыннан Азербайҗанда булды мин Сабантуйда. Мин инде анда 2019 елда булдым. Бик кабул иттеләр, әйбәт кенә кабул иттеләр. Ит тагын бер тапкыр чакырдылар, яраттылар. Менә быел Азербайҗанда булдым, соңыннан Твердә, Твер шәһәрендә Сабантуй булды. Илнур Еникеев белән барып кайттык. Бик әйбәт кенә булды, Аллага шөкер. Әле үзебезнең Бауман урамында шаккаттыргансыз, быел күренеп тора безнең Казаныбызга килүчеләр саны берме-бер арткан, чөнки кич шәһәр урамнарына чыксаң, ул менә Камал театр мәйданы дисең, Бауман урам, менә анда
түрттен жүресін, сыярлық түгіл. Ул кичкене алмас түгел, ул көндүз та шулай. Без бит көндүз җырлыйбыз. Сагат менә 1-дән 3-кә кадәр кеше бик күп. Кайдан гына юк, нинди генә шәһәрдән юк. Ул безнең инде эксперименталь булды. Теге контент дип әйттем мен инде, реакция людей на обычных музыкантов. Уличный музыкант ул инде аңлашыла, име. Алар бит инде аларның өчен ул эш. Без инде теге акча җыяр өчен түгел, но теге бер прохожий әйтә, нигә соң сез берәр теге чехол куегыз, гитарны чехолмы нәрсәме? Сез бит шундый матур җырлыйсыз. Без, конечно, аерылабыз. Киемнәр белән дә, чөнки без теге джинсыдан гына җырламыйбыз, матур итеп киенеп, саксофон, гитара, тагын бер гитара, вокал. Шулай да акча бирүчеләр дә булгандыр. Булды. Без аны хәйриягә бирдек. Без аны хәйриягә бирдек. Нинди сумма җыелды якынча? Төгел сорамыйбыз инде. Бер 10 меңгә якын җыелды 2 сәгать эчендә. Бигрәк тә менә бүген хәйрия көнендә. Мин аны тоже эксперимент өчен без инде теге минем дуслар белән, музыкантлар белән теге анализируешь бит инде җырлагачтын. Алар әйтәләр, менә именно татар җырларын җырлаганда кеше тукты. Без инде туган як, мин сине шундый сагындым. Үземнең җырларымны мин әлдә син яртам, ишетәсеңме? Соңыннан башка җырларны да инде автор җырлары булса да халык арасында инде халык җырына әверелгән җырлар. Беренче мәхәббәтне вообще менә кеше туктала. Чөнки беләсез нәрсә, Бауман урамында татар җырлары яңгырамый. Татарстанга килүче туристлар, алар әлбәттә татар халкының милли ризыкларын авыз итеп карарга килә, татар көйләрен ишетергә килә. Ул бит теге иностранецлар да, йөри теге афроамериканецлар, китайцлар, алар теге безне төшереп йөриләр. Аларга, конечно, безнең телдә ишетәселәре килә инде. Чөнки килгән һәрбер турист ул концертына, спектакленә эләгә алмый бит. Монда ул телнең үзен иҗат белән чагыштырып ишетә ала хәтта. Альбина, белгәнебезчә, сез безгә күчтәнәшсез килмәдегез, именно буш кул белән килмәдегез. Ниндирәк җыр башкарасыз бүген? Мин үземнең җырымны башкарасым килә, ишетәсеңме дип атала, Гөлфия Шакирова сүзләре, үземнең кием, Альбина Кармышева кием. Ишетәсеңме? Алмас. Менә ишеттем. Бауман урамында әлеге җырын башкардың? Башкардым, яраттылар. Хәзер тамашачыларга да җиткербез. Кунакка килгән өчен рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Әлеге җырны безнең тамашачыларыбыз да яратыр дип уйлыйм. Күз алдына килде. Бауман урамында җыйган хәйриячелеккә биргәннәр. Тем бу субханалла шундый изгеш. Монда акча төлисе юк, бер суммас. Кемдер таба, кемдер югалта, синеке булган, ул сиңа кайта. Изгән чакта, тормыш елгасында, ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион сүзләр дә аз бит, аңлатырга минем хәләтне. Ничек әйтим, ничек белгертим, сулышыма синең кирәкне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Таба,
кемдер югалта, синеке булган ул сиңа кайта. Yüzгән чакта тормыш ялгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син эндәшәм. Ышкындырма, ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син эндәшәм. Ышкындырма, ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ышкындырма, ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Күңелләрегезне тойгылар белән, йөрәгегезне мәхәббәт белән, шатлыклы мизгелләр белән тутырыйк. Biz bu dünyaya tırmışını yaratır için kilgenbiz. Şuna da bu günün her bir mizgiline ғашық болығыз. Ең mühimi, нәқжірдағыша бір-біріңізді ишетігіз, бәхетігізні, мәхәббәтігізні ышқындырмағыз. Biz sizin белән сау булашабыз, исән сау гына, исән имин булыгыз. 2 сағат дәвамында sizin белән Манзара тапшыруының ижад төркеме, инде беренче тәүге ныклы адымнарын ясаучы Ләйсән Хөснул белән Алмаз Гәрәев иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләр. Рәхмәт.